Мәскәүләргә барып кайттың. Ничәнче ел икән, хәтерләмим. 1 ел элек микән, 2 ел элек микән? Узак тордыңмы син анда? Менә бу тарихны әзрәк сөйлә. Мәскәүдә мин теге елны апрель айларында, азакларында кайттым. Мәскәүгә киткәндә инде бәлки калырмын дип тә уйламаган. Бер чакыргач инде барып кайтасы килде. Мәскәү бер караганда миңа бик ошады. Анда беренчедән эшләү ошады, әзрәк профессионаллыктан да күп белем алып булды аралашу вакытында инде. Күп артистлар белән дә танышырга туры килде. Аннары инде күрәсең кан тарта. Шуннан да бу канга бәйлеме, әллә инде башка сәбәпләр бармы кире кайтуыңа? Беренчедән шу чакыргандыр, тормыш иптәшең, булачак тормыш иптәшең монда. Юганда бармыйбыз, монда калабыз дип әйткәндер. Юк, андый да сөйләшүләр булды арабызда. Ләкин барыбер туган якка тарта инде ул. Әзрәк тегендә эшләп кайткач, монда әйбәтрәк языла җырлар дип әйтәсем килә инде. Мәскәүдә безнең анда эш тә инде. Булганда барый, булмаганда юк. Шуңа күрә Останкинода безнең Real Records дигән компаниянең студиясе ачылды. Шунда без Салават Шәйхов белән беренче вакыт эшләдек. Салават Алхаманда шунда эшли. Вот, әле кайтырга җыенмый. Ул гаиләсе белән шунда. Хатыны белән шунда, тормыш иптәше белән. Инде сөйләп җибәр анда ничек, нинди шартлар, монда студиялардан ник аерыламы? Нинди йолдызлар белән күрештең? Йолдызларга килгәндә Боярский килде, Михаил Боярский. Малай белән тавыш яздырга инде. Күп булдылар инде алар, контактка кирип карасагыз күп. Аннары Ковальчук, Рукивер солисты, ул менә шул чакырды инде безне. Шул Real Records компаниясының генераль директоры. Хәзер китте инде ул аннан. Вот, ул безне чакырып, шул Останкинода студия ачып, студия шартлары бик шады, профессионал операторлар тора. Эшли белдегезме? Кая барасың? Эшләргә туры килде. Белгән навыкларны подключать итеп, белмәгәннәрен сорап, шулай әзрәк эшләргә туры килде Мәскәүдә. Сез анда урысча гына җырлар иҗат иттегез. Мәскәүдә булгач инде урысча, Казанга да яздым. Татарчаларны инде Мәскәүдә утырып. Булай инде, урысча килер, урысча җырлар. Алсу килгәне, шуны яздырдык. Менә алар ничек Мәскәү йолдызлары, ничек сөйләшәләр? Безнең татар артистлары бар бит, кайберләрне якында килеп булмыйдыгы. Йолдызлык сүзе белән авырыйлар. Анда барман дигән. Анда мондыйлары да бар, теңдейләре дә бар. Менә әйтик, шул Ковальчук белән иптәшләр сыман сөйләшеп торды инде. Олежка. Аннары әйтик инде Ани Лорак килгән. Аның белән бик сөйләшеп булмады, чөнки кырында охранниклары, ниләре. Иң минем өчен иң йолдыз ул Мила Йович килгән, интервью яздырга инде. Безнең студияда яздырдылар, Европа плюс шунда килеп. Иң запоминающий бер шул булды. Истә калганы Мила Йович килеп. Ул тоже бик простой. Инглизчә, русча беләме? Русча сөйләшә ул. Ну, акцент белән инде. Ну, барыбер аңлый, сөйләшә. Тоже бик кызык булды. Шушындай атмосферадан кинәт кенә район дәрәҗәсендәге Казанга кайтып. Алай дип әйтмәйин дә район дип. Барыбер татар музыкасы бит ул. Монда бара бүтән эстрада Мәскәүгә гына. Мәскәүдән дә нәрсәдер алып торабыз бит инде. Мәскәүләр инде Европадан алырга тырыша. Ләкин безнең татар музыкасы булып калсын. Шундый. Аларга күрсәттеңме, тыңлаттыңмы? Чыннан да безнең татар музыкасы алар белән бер дил, рус эстрасы белән, рус җыры белән бер дәрәҗәдә була аламы кайберләре? Мондай бер история булды. Сергей Жуков, Рокиверхның солисты инде. Миңа бер җыр тыңлаткан татарчаны. Бер моңлы гына мелизмлы үзем җырлап инде. Бу менә бик шатты да минем юбилейда обязательно җырла дип шулай дип әйткән. Мин кайтып инде аранжировкаларны итеп, эшләп, ул вакытта инде Москвага киткәнем. Килеп, шунда инде шактый кешеләр утырдылар. Араларында артистлар да бар, йолдызлар да. Вот сахнага менеп, шул татарчаны җырладым. Булай бик шаттылар, кул чаптылар.
Тегеләр теле. Даешь молодежь. Шуларның берсе бик шатты инде. Яздырып бир әле дип миңа. Сорадымы? Әйе. Бүген кемнәр белән элемтә торасың, нинди җырчылар белән? Ягъни татар эстрадасында. Элемтәдә бөтенесе белән тырышам инде. Ләкин Алар 500 бит алар. әйе, бөтенесенә дә язып булмый. Теге чират җиткәндә, чират җиткәч, монсына язам, монсына. Инде әйе. Ягъни көйнә музыкасына, җырына карап, әйтик, бу җырчыга туры килә дип моңа тәкъдим итәм инде. Менә шундый эшләр белән Кемнәр Байтабыз. беренчесен атан? менә Уразовны атаган иң мәсәлән 9-нчы елда инде ул. Уразовны гүзәл белән инде тагын эшләдек бер-ике җыр. Ансы Сагыну дигән җыр. Аннары менә күптән түгел Салават абыйга яздым. Әни җылсы дигән. Бер мотор гына килеп чыкты ул җыр. Әле тыңлаганы юк, менә бәлки концертка барып тыңлармын. Була халык шата ди. Тагын Айдар Галимов белән аңа язган бер җыр. Күп инде алар. Алар синең ничек элемтәгә чыгалар синең белән? Син үзең тәкъдим итәсең аларга, мин менә бар, тыңлап карагыз әле дип, әллә инде алар хәзер синең үзләре табалармы? Хәзерге вакытка үзләре табалар. Әле инде яза башлаганда күрсәтеп карыйсың, монсына тегесенә. Хәзер инде яшьләрне тәнкыйтьләр бик каты. Аранжировкалары бик гади дип, җырлары да бик гади дип, эшне тулы дип. Син дә ишеткәнсең инде бу фикерләрне. Нәрсә дип әйтер идең? Ну, өч нотада музыкада язып була. Ләкин ул музыка кешегә ошарга тиеш беренчедән. Әгәр дә инде кешегә ошамый икән, ул аны тыңламаячак, ул җырны да, җырчысын да. Аның һәрбер җырчының җырның үз тыңлаучысы була инде. Минем карашымда аңа эшлиләр икән, җырлыйлар икән, җырласыннар. Гармон булу шартмы хәзер татар җырында? Минемчә аны югалтырга ярамый. Гармон барыбер булырга тиеш, баян. Әйтик, ул гел уйнап тормаса да, где-то кушылып алырга, матур проигрышлар уйнарга тиеш. Ул барыбер инде баян татар халыкның бер милли уен коралы дип әйтсәк тә була. Шуңа булсын ул баян. Мин үзем дә баянда укыдым бит. Это главное не переусердствовать баян белән. Матур иттереп яздырып куйсаң, менә дигән утырыша алгандар. Менә син ничек күңеллең? Минме? Нәрсәләр бар? Теге бик ничкә түгел инде, эзлә торган. Но ничкә күңеллек бар миндә бар, андай бер. Мунча таш турында инде сорамый мөмкин түгел. Быелга алар әзерләнә микән, нәрсәдер әзерли микән, районнарда йөриме? Барыбер син аларга якын кеше шуңа күрә мин сорамыйм. Түзә алмыйм. Мунча ташы әлеге вакытта яңа программа әзерләнеп бета. Инде җәй көне без Башкортстаннар районнарына әйләнеп чыккан идек. Хәзер менә яңа программа әзерләнәбез. Алла берсе октябрь айларында инде яңа программа белән чыгып китәргә исәп бар. Димәк, алар иҗат итәләр. Сез иҗат итәсез, бергә иҗат итәсез. Бергә җыелышып, менә кичә генә сөйләштем әти белән, алар уже җыелганнар. Яңа программа буенча үз фикерләрен алыштырып торалар инде. Ярый, уңышлар, рәхмәт. Ярар, бик зур рәхмәт, Рөстәм.